Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дөньялыкта кешеләрнең эшләрендә хәергә, изгелеккә илтүче һәм дә яхшы нәтиҗәгә ирешкәндә һәм дә теләмәгән начар нәтиҗәгә ирешкәндә һәм дә нәфесне тәрбияләргә ярдәм итүче рухыбызның булган бурычы иманның вазифаларыннан берсе булган, ул да булса Аллаһның хөкемләренә ризалык күрсәтү. Ягъни довольство. Основным элементом нашей жизни является быть довольным к тому, с чем мы сталкиваемся, потому что мы знаем, у нас есть условия, это вера в судьбу. Вера в судьбу означает не просто я языком верю, а сам не хочу этого, а вера означает я верю, я соглашаюсь, я принимаю, и это называется довольство. И вот сегодня мы будем говорить об этом термине как рыла. Ризалык һәм дә довольство. Нәрсә ул ризалык? Ризалык ул язмышка муенны ию, Аллаһның тәкъдиренә буйсыну. Һәм дә нинди генә бәла килсә, яки теләгән теләк ирешсә, яки ирешмәсә, шул вакытта күңелнең ризалыгы. Довольство — это подчинение судьбе, это опускать голову перед судьбой, независимо пришло несчастье, проблема или наоборот счастье. Сердце, что было довольным в любых ситуациях, это называется довольство. Нәрсә ул ризалык? Күңелдән кайгыны һәм дә каршы килүне һәм дә йөрәкнең Аллаһның язмышына буйсынмаган сыйфатларны чыгару. Һәм дә йөрәктә нинди генә мизгел вакыйга булса, язмышта, шул вакытта йөрәкне иң аскы дәрәҗә ул тынычлык хәлендә тотарга. Иң югары исә шатлык. Әлбәттә, моны күп кеше аңламас. Күп кеше дип әйтәм, чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә шулай әйтә. Әйтә, нәрсә ди? Тик әз генә кеше фикерләде, тик әз генә кеше уйлады дип әйтә. Шуңа әз кеше аңлый, ничек ул кайгы килгәндә шатланырга була. Кайгы бит ул. Бәлә шатланырга буламыни? Шатлык ул әйткәнчә ризалыкның иң югары дәрәҗәсе. Ничек әйтәр бездә потолок. Ә иң астагысы исә ул тынычлык. Что такое довольство? Довольство — это полностью убрать из сердца несогласие с судьбой. Все, что в нашем пути стоит, несогласие убрать является условием, и это называется довольство. И самое минимальное довольство — это чтобы наше сердце было спокойным. То есть самый минимальный, когда человек сталкивается с некоторыми трудностями, с задачами, проблемами, беда, несчастье, у него минимально должно быть это спокойствие. То есть сабр. Но сабр не в значении терпи, хотя не хочется терпи. Нет, конечно, а спокойствие, то есть человек спокоен. А самая высокая часть довольства — это счастье. То есть человек радуется и говорит: это от моего Творца. Но этого уровня, конечно, многие достичь не могут, лишь некоторые. Поэтому, когда сподвижник, халиф, видел, как один мужчина делал дуа, а как он делал дуа? О, Всевышний, сделал нас из числа немногих.
Халиф был удивлен и спросил, не выдержал. Что за дуа, говорит, ты делаешь? Нераспространенная. Мәшһүр булмаган дуа. Нинди дуа? Кайын алдың мына дип. Бераз кисәтә. Теге кеше нәрсә әйтә? Син белмисең Коръәндә Алла нәрсә әйтә. Ягъни дуасы каян килгән була? Коръәннән. На вопрос, откуда ты взял такой дуа нераспространенный? Пророк такому не говорил. Откуда? И на такой удивленный вопрос халифу отвечает данный мужчина: разве ты не знаешь, о халиф, что в Коране Аллах говорит, лишь немногие, Всевышний подчеркивает, лишь немногие, то есть исключения очень мало. Поэтому лишь немногие смогут достичь, но главная задача – это намерение. Было бы намерение, все остальное во власти Всевышнего Творца, в его силах и его мощи. Нәрсә ул ризалык? Аллаһ Тәгаләнең безгә, кулларга, бәндәләргә боерган ниғмәтләргә бөек, зур бер ишекне ачу. Бу атала ризалык. Һәм дә күңел ишеген ачып, әлбәттә бу күчмә мәгънәдә, туры мәгънәдә түгел, чөнки йөрәкнең ишеге ничек була? Тоткасы юк. Шуңа бу күчмә мәгънәдә килә. Ягъни йөрәкнең шушы хәлгә ишек ачу дигән сүз нәрсә? Әйдә кер, әйдә. Эшкә кадәр кер, шушы хәлгә әйтә кеше. Нәрсә? Аның белән тарткалашмый. Бу хәл миңа килмәсен, бу кәеф миңа кирәкмәй. Русча әйтәләр, эмоция дип кабер. Шул вакытта эшкә кертсә, ишекләрен ачып, ул вакытта ул нәрсәдән каршылаша? Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән. Кем Аллаһның ризалыгына ирешә, ул зур зарардан котыла. Чөнки шушы ризалык аның була бер калкан шикелле. И кто разрешает войти данному состоянию, когда он сталкивается с проблемами, открывает двери свои, двери души, сердца, не колеблясь, то есть говорит, да, это состояние со мной случилось, и я его принимаю, воспринимаю, и тогда довольство Всевышнего, то есть результат Всевышнего будет от многих бед, наоборот, после этого защищать. И это будет его состояние довольства, будет щитом. Нәрсә ул ризалык? Аллаһ Тәгалә хөкемләренә йөрәкнең ятуы. То есть, когда сердце лежит, говорят же, вот душа не лежит. Вот редко слышишь, когда многие говорят, вот душа лежит. То есть, развивается некий пессимизм, а у верующего должно быть, наоборот, оптимизм. Как некоторые говорят, удивительное состояние верующего. Сам раб обращается к своему Творцу тоже. Я раб. Я раб. Я раббым. Шуның өчен без, күңелебез һәм йөрәгебез Аллаһның хөкемләренә ятырга тиеш. Ягъни, канәгатьлек. Икенче телдә әйткәндә, күрсәтергә. Ризалыкның бар, әлбәттә, галәмәтләре. Ягъни, без ризамы, риза түгелме, каян белергә? Менә хәзер кешеләрдән сорасак, син мөселман, ул әйтә, мин мөселман. Галәмәте бармы? Бар. Күкрәгендә ай. Башка галәмәт бармы? Башка галәмәт юк. Нинди галәмәт? Намаз, ураза, закат, хаҗ. Бу да бер галәмәт. Шуның өчен иманның барлыгы галәмәттән билгеләнә. Шуңа кеше үлгәндә дә без сорыйбыз, галәмәт бар идеме җаназа укырга? Исеме, фамилиясе хотя бы. Һич кем белмәсә, күренмәсә. Чөнки гомумән безнең урамда мөселман кеше кафирдан аерылмый. Киемнәр дә бер төрле, йөреше дә, хәтта сөйләшүе дә. Хәтта кимчелекне күреп төзәтүе дә кафирдан аерылмый. Хәтта кеше уйларга тиеш. Бер минусны күргәндә төзәтергә тиеш ничек? Мөселманчамы или кафирчамы? Или аермасы юкмы? Уйларга тиеш. Шуңа бигрәк тә мәчеткә килгән кешегә искә алырга була безнең сахаба булганчы
келді мәшетке бір ир, һәм дә баул қылды мәшетке. Пайғамбарыбыз ничек әйтте? Тынычланыгыз, сахабалар. Шиләк су салыгыз булды, һәм кеше дингә килде. Безгә карасак исә безнең кафирлардан аерма нинди? Замещение дә эшли белмибез, кеше мәшәкә керсә сүгеп чыгарабыз. Киеме туры килмәй, носкисы туры килмәй, түбәтәй юк, күлмәге ак төстә түгелме, кайсы шәһәрдә күлмәксез киттеләр мәчеткә. Шундый кеше дәрәҗәгә ирешә. Без нәрсә әйтәбез? Без әйтәбез, ризалык барманы галәмәте. Әлбәттә бар. Есть ли признак того, что у нас есть довольство? То есть, довольны ли мы? В Коране Аллах говорит «Варидвануллахи» – довольство Аллаха. Поэтому у нас не является целью читать намаз, поститься или же совершать закят, хадж. Это не является целью. Целью является довольство Всевышнего Творца. Все остальные перечисленные являются лишь причиной достижения довольства. Поэтому, когда мы читаем намаз, мы должны задуматься, а Всевышний доволен ли моим намазом? Когда мы совершаем пост, надо говорить, а Всевышний доволен ли моим постом? И когда мы даем закят, мы должны спрашивать у себя, а Всевышний доволен ли моим закатом? А для этого легко можно сделать, выйти, как по-русски говорят, на третье лицо, то есть посмотреть на данную ситуацию извне. То есть делаешь намаз, совершаешь пост, хадж, закят, и оцениваешь это сам со стороны и говоришь, как я выгляжу. И вот тогда можно уже говорить, есть ли довольство или далеко еще до довольства. И вот из таких признаков это освобождать себя от выбора до надвигающейся проблемы, до испытания, освободиться от выбора. То есть мы в основном в этом мире как делаем? Мы сразу планируем и выбираем. Если вот так пойду, так будет, если так не получится, так сделаю. То есть мы сразу выбираем и заранее это планируем. Но что же касается довольства, то истинный мусульманин не выбирает. Он просто идет. Примером является, возьмем с пророка, начинаем с пророка. Когда пророк был еще в юном возрасте, он вошел в храм. И он также заходил туда, где его не ждали, туда, где его не любили, и он просто заходил, а те, которые его знали, его родственники, переживали, они вот так просто руку тянули и говорили, а он зашел. Как же он зашел, не подумав, как выйти? Как раз у нас знаменитая поговорка, прежде чем зайти, подумай, как выйти. А вот со стороны религии это правило работает ли, если мы говорим про судьбу? Если мы говорим, что все предначертано, должны ли мы думать о заднем ходе, если мы идем и говорим, это судьба предначертана, я иду? Или же мы говорим, а вдруг так предначертано? И мы начинаем уже философствовать. А может, вот так предначертано, я его вот так сделаю, и будет вот так. Вот поэтому первый признак – это убрать выбор. Второй признак – это после ситуации не переживать. Опять же, если возьмем пророка, некоторые говорят, что пророк плакал, но в русском языке есть плакал, есть рыдал. Рыдать запрещено по религии, плакать можно. Поэтому некоторые из-за нехватки знаний начинают принимать неправильные выводы, решения. Говорят, вон же пророк что сделал, значит, им можно. Пророк просто текли слезы из-за того, что он терял родственников, детей. Поэтому это разрешается. Но он был полностью согласен, как и на примере, когда зашла к нему дочка. Когда он лежал в постели, зашла дочка, а он уже вот-вот уйдет из этого мира, и дочка выходит, улыбается. Все спрашивают, а что с тобой, ты улыбаешься? Пророк умел и даже в такой ситуации людей успокаивать. Он говорил ей, ты первая встретишься со мной. Вот и она заулыбалась, потому что это было огромным счастьем. Соединиться в раю с пророком первым. Поэтому она, улыбаясь, вышла из дома, где вот-вот случится беда. Если мы говорим о том, что до проблем, до каких ситуаций, то есть состояние до, как это называется?
Это называется намерение. То есть, как мы говорили, если даже человек не может достичь этого высокого уровня довольствоваться, он должен хотя бы намереваться. Намеревание – это первый шаг к довольству. Когда человек намеревается, он внутренне подготавливается ко всему, и внутри он уже спокоен. А спокойствие – это как раз-таки довольство. Как пророк говорит в своем хадисе, «Ман радия биллахи раббан». Кем Аллах Та'аля минем Раббым дип риза булса, кем ислам минем динем дип риза булса, кем дә Мухаммад минем пәйгамбәрем дип риза булса, ол иманның татын татыды дип әйтә. Кайбер очракта күрәбез мөселманнарны зарланалар. Аяк юарга, христианнарда рәхәт, аяк юмыйлар, зарланалар. Үзе мөселман кеше. Сыратва, бу кеше һич курыкмый җәһәннәмнән. Бу бит ризасызлык күрсәтә, аяк юмаска авыр дип. Менә бу бер генә мисал әлбәттә. Мисаллар күп. Ләкин кагыйдәсе аңлашылганча, риза булырга Аллаһ Тәгалә белән, ислам дине белән динебез буларак, кайбер кеше әйтә, менә христиан динендә яшәргә ярый, ват рәхәт алырга. Менә ризасызлыкны күрсәткән галәмәте шушы. Кайбер кеше әйтә, менә сатанистлар стена аша күрәләр, без күрмибез. Менә тегесе елга өстеннән судан йөри, без күрмибез дип зарлана. Менә бу зарлану как раз таки дингә каршы. Бу кеше иманның тәмен татымаган була. Ягъни үзе ашый, ризыкны ашый, сырлы тәмнеме? Белмим ди. Менә бу шундый кешегә охшап тора. То есть иманның таты юк. Шуңа менә шундый куркыныч хәл. Пророк говорит, тот, кто доволен тем, что Всевышний его Господь, он доволен, что именно Всевышний его Господь, а не какой-то блат или крыша. Тот, кто доволен тем, что именно ислам его религия, а не другая религия. И тот, кто доволен тем, что Мухаммад его пророк, а не другой, вот именно он, говорит, узнал вкус веры.